Хәзер барсы хакында да тулыррак. 10 гыйнвар көнне Саба районы ЗАГС бүлеге тарафыннан 2024 елның беренче парының никахлары рәсмиләштерелде. Лесхоз егете Муса Мингәрәев һәм байлар сабасы кызы Рания Салихова гомергә бергә булырга вәгъдәләр биреп, балдаклар алыштылар. Мингәрәевлар гаиләсе барлыкка килде. Бик матур, тырыш, хезмәт сөйшән гаиләләрдә тәрбияләнеп үскән Муса һәм Раниянең танышулары лесхоз бистәсендә була. Югары белем алганнан соң алар икесе дә хезмәт юлларын Саба урман хуҗалыгында башлыйлар. Бистәдә үткәрелә торган бәйрәмнәрдә катнашалар, бер-берсендә булган яхшы, күркәм сыйфатларга игътибар итәләр. Икебез дә лесхозда эшләгәндә, мин дә лесхозна кабат инде Муса. Мин лесхозга эшкә кайттым инде 2017 елны. Шунда инде бер-беребезне күрәйгәндә беләйдек, 2019 елны Бирнә җиргә чыктык. Шул Бирнәдә таныштык инде. Һәм әкренләп шулай йөреп киттек. Ранияны күрүгә мин бик ошаттым, бик тәртипле, акыллы кыз. Шуңа мен бер матур, сөйкемле, чибәр. Шуңа мен беренче караштан ук ошаттым. Һәм инде озак йөрмичә гашык булдым. Яңа елдагы беренче пар булып язылышу бераз дулкынландырады. Шул ук вакытта җаваплы адамда. Бездән соң да язылышучы парлар күп булсын ди алар. Без Муса белән 4 ел таныш инде. Быел 20 елда өйләнешкә булдык. Никахыбыз булды 8 декабрьдә. Менә бүген инде законлы рәвештә 24 елның беренче парлары булып язылышырга дип килдек. Язылышу Саба район мәдәният йортында үткәрелде. Муса белән Ранияне гаиләләренең иң истәлекле бәйрәме белән беренче булып Кыш бабай һәм кар кызы тәбрикләде. Күпреп пешкән икмәктән авыз иттерделәр. Саба районы ЗАГС бүлеге җитәкчесе Гөлнар Шәфиқова яшь парларның никахын рәсмиләштерде. Саба муниципаль районы башкарма комитеты гражданлык хәле актларын теркәү бүлегендә Россия Федерациясе гражданнары Мингәрәев Муса Наил улы һәм Салихова Рания Раиф кызының никахлары рәсмиләштерелә. Хөрмәтле Муса Рания, сезнең бүген иң бәхетле, иң истәлекле көнегез. Сез үз гаиләгезне төзисез. Бүгеннән башлап тормыш юлыгызны бергә үтәрсез. Шатлык куанычларны, кыенлыкларны бергә уртаклашырсыз. Гаиләгезнең озын гомерле, бәхетле булуы сезнең үзегезгә бәйләнгән. Гаилә төзергә беркемне дә мәҗбүр итми. Әмма аны төзисез икән, сез аның законнарына, мораль таләпләренә буйсынырга тиеш буласыз. Яшь парларга беренче гаилә документы язылышу турында таныклык тапшырылды. Мингәрәевлар гаиләсен Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов тәбрикләде, бүләкләр тапшырды. Шулай ук җирле җитәкчеләр дә яшьләрне котлады. Гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Мин инде тәбрикләрләрне җиткерәм. Районыбыз башлыгы Раис Нургалич Минниханов исеменнән, барлык хакимиятыбыз исеменнән, бөтен җитәкчеләребез исеменнән сезне котлыйбыз шушы зур гомер бәйрәмегез белән. Инде монда әйтелгәнчә тормышыгызда шактый күп шатлыклы мизгелләр булсын. Җиңел бөтен тормышның имтиханнарын үтәргә язсын. Инде Алла бирсә үзегезне, якыннарыгызны күп балалы гаилә булып сөендерерсез. Сезгә балаларыгыз да киләчәктә Аллаһ бирсә әҗер савапларын китерсен. Инде сезне күптән беләбез. Эш урыннарыгызда үзегезне бик яхшы күрсәтәсез. Менә лесхоз бистәсендә эшлисез икегез дә. Алга таба эш урыннарыгызда да сезнең күп зур уңышларга ирешергә язсын. Инде тырышып хезмәт итеп, гаиләдә дә тырышлык куймыйча булмый, тырышлык куеп, бер-беребезне аңлап, ике якны тигез күреп, матур итеп яшәргә язсын. Яшьләр алга таба да лесхоз бистәсендә яшәп, хезмәтләрен дәвам итәчәкләр. Мингәрәевлар гаиләсенә шиксез мәхәббәт, тигез, парлы, озын гомер телибез.